Китапны тәкъдир итү кичәсендә Марсель абыйның авылдашлары, мәктәп укучылары катнашты. Марсель Гыйльфанов үзе һәм кунаклар аның шигырьләрен укыды. Китаптан алган хис-кичерешләре белән уртаклашты. Бәләкәйдән үк комбайн ярдәмчесе булып, мен техника тирәсендә уралдым. Гомер буе шофер булып эшләдем. Армиядә хәтта хат язуда авыр эш сыман иде. Машинада йөргән чагында иштән генә ошаган урысча җырларны, чит ил җырларыннан үземчә татарчага әйләндереп, үземчә җырлап йөри торган идем. Иштән генә инде. Шуннан моны язып барга уйланып әкрен-генә. Аны хикәяләр язасы килде инде. Шулай итеп язылып китте инде. Әти инде ул шигырьләрне электән үк язган, без аны белмидек, сирәк язадыр бит инде. Эш белән теге бик вакытта булмагандыр. Менә бу соңгы 3-4 ел эчендә аның бик күп шулай шигырьләр язуы күзәтелә башлады. Алар бик күп җыелды. Инде безнең шундый традиция, хәзер мин Казаннан кайткачтан 2 атнага бер кайтам. Иртән чәй эчкәндә ул безгә 2 атналык шигырьләрне шайтып әни белә укый. Без аңа шундый бәяләребезне бирәбез. Китап 8 бүлектән торганда Марсель Гыйльфановның 300-дән артык шигыре тупланган, 15ләп шигырьгә көйдә язылган. Әлеге җырларны авторның улы Рөстәм Гыйльфанов башкара. Гомумән аның шигырьләр күпләп язып китү минем җырлавыма моннан да башлаганда. Ни өчен дигәндә, кирәк була шундый җырлар, менә тәрҗемә ясарга кирәк, әйтим менә шундый ни язып барамысыңмы, шундый җырларым дип. Кайберләре аның тәрҗемә, кайберләре мөстәкыйль җырлар. Әйтәм, шул 15ләп җыр бар. Аларга төрле композиторлар, үзебезнең якта яшәүче Инсаф Хәбибуллинның язган җыры бар. Хәмит Мәткәримов берничә җырына җан өрде, музыка язды. Аннары соң Ривар Хисматуллин дигән яшь талантлы безнең композитор бар. Ул язды, менә Апан Битсин дигән соңгы тапкыр чыккан җырыбызны ул язды инде аларга. Шигырьләрне китап итеп бастырырга Мөҗәһит Әхмәтҗанов тәкъдим итә. Китапның мөхәррире дә ул. Җыентыкка кереш сүзне Фуат Садриев язган. Кичәдә Фуат Садриев белән Мөҗәһит Әхмәтҗановның фикерләре видеоязмада тәкъдим ителде. Марсель белән бергә күршедәрәк кына үстек, бергә бина, бергә бәккә саклап, бергә Мәләй елгасында коелып, безнең авыл өчен инде үзебезнең җирлек өчен бу иң зур китап. Безнең җирлек өчен шигырьләр китабы, шигырь бер вакытта да югалмый, искермей. Марсель абый хикәяләр дә яза, киләчәктә алары да китап булып дөнья күрер кебек. Офык артында офык бар. Марсель Гыйльфановка киләчәктә дә иҗат уңышлары телибез. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.